500'den артык müğəllim татар телен өйрәтүнең заманча нәтиҗәле алымнары белән танышты. Казан мэриясе һәм Казан башкарма комитетының мәгариф идарәсе мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында татар телен өйрәтүдә заманча алымнар дип исемләнгән татар теле укытучылары өчен шәһәр күләм семинарлар циклының 3-сен оештырды. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Балалар бакчасы балага татар телен өйрәтүнең беренче баскычы. Белем дөньясының юл башында сабыйга чырган тәрбияченең роле бик зур. Бүгенге татар телен укытучы тәрбияче ул яңа буын балаларын кызыксындырырлык заманча алымнар кулланучы, һәр даим белемен күтәрү юнәлешендә туктаусыз рәвештә эшләүче, алдынгы карашлы педагог та булырга тиеш. Тәрбиячеләр өчен әлбәттә бу семинар йомгаклау бүген 3нче тапкыр уздырылды. Инде сез беләсез, узган елны без укытучылар өчен эшләгән идек. Әлбәттә бу җыеннар сез үтмәс дип уйлыйбыз, чөнки барыбер дә менә безгә һәрбер семинардан соң я шундый матур теләкләр килә, тәкъдимнәр килә, аннан соң безне дә катнаштырыгыз, яисә инде кемдер балалар бакчасына менә семинарда катнашкан кешене чакырып, шушы тәҗрибә белән бүлешергә. Тәрбиячеләргә матбугат басмалары да булыша ала. Мәсәлән, Салават күпере журналының баш мөхәррире Зилә Хөснетдинова журналның яңа форматын тәкъдим итте. Дөрестән дә, бүген дөнья шундый зур тизлек белән үзгәрә, һәм безнең бүгенге балаларыбыз үзебездән нык аерыла. Аларның табигый мөмкинлекләре дә, дөньяны күз аллаулары да, аларның максатлары да бөтенләй башка. Бу балалар текст укырга яратмыйлар, күбрәк видео, аудио, фотолар карарга яраталар. Шуны аңлап, без Салават күпере һәм Сабантуй журналларны мультимедиа басмаларга әйләндердек. Һәм хәзер бүген бала матур әкиятләр, матур шигырьләр, рәсемнәр генә күрми, ул әле журналны карый да ала. Шулай ук тәрбиячеләр үзләре дә яңа проектларын әзерләп килгән иде. Сюжетлы рольле уеннар, бармак уеннары, театральләштергән уеннар. Һәм инде шулар арасыннан без театральләштергән уеннарны истен күрәбез. Чыгышыбызны барлык укытучылар, тәрбиячеләр өчен файдалы һәм кызыклы итеп эшләргә тырыштык. Әлеге чара туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан башланып киткән татар телен кызыклы һәм нәтиҗәле укыту еллары исемле семинарлар циклының дәвамы. Ә инде сентябрь аенда семинарлар балалар бакчасы мөдирләренә багышланыр дип көтелә. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары.